Исәнмесез, эфирдан алқар вақты студияда Лина Хәсәншина. Нефтчеләр баш қаласы 70 еллыгын бәйрәм итә. Музыкантлар әлмәтне яратуын иҗат аша белдерә. Ознакайда роботлар ярыша. Бүген әлмәтебез үзенең юбилейын бәйрәм итә. РСФСРның Югары Совет Президиумы указы нигезендә 1953 елның 3 ноябрендә Әлмәт шәһәр статусын ала. Бүген нефтчеләр баш қаласы булган Әлмәт кала булып җитешкәнче үк зур тарихи үзгәрешләр кичерә. Бөтен халык фашизмга каршы көрәшкән дәвердә төбәгебездә нефть ятмаларын үзләштерү башлана. Шуңа бәйле рәвештә илнең төрле почмагыннан сәнәгать үсеше өчен белгечләр, эшче көчләр җыела. Әлмәт эшчеләр бистәсе статусын ала. Алар өчен торак комплекслар, социаль учрежденияләр булдырыла. Кала булып җитешкән Әлмәт елдан-ел үсә, зурая, моторлана. Бүген калабыз илебездә үз тарихы, мәдәни кыйммәтләре һәм традицияләре булган, үсеш һәм алга китәр өчен уңайлыклары, барлык шартлары булдырылган заманча, матур, иркен шәһәргә әверелде. Берничә кабат эколидер иң төзек кала исемен алган Әлмәтебезнең бүгенгесе, әлбәттә, Татнефть компаниясе белән бәйле. Республика нефтчеләре һәм эшкәртү предприятиеләре тырышлыгы бәрабәренә Әлмәт яшәү һәм үсеш өчен яратылган кала булып яши. Калабызның юбилее уңаеннан бүген Әлмәттә җәмәгать транспорты бушлай йөрде. Әлмәтлеләр өчен картиналар галереясы, Төбәкне өйрәнү музее, Үзәк балалар китапханәсе, сфера үзәгендә халык өчен бүләккә остаханәләр, экскурсияләр оештырылган иде. Габдрахман авылы, Түбән Мактаманың спорт комплекслары, шулай ук шәһәр һәм район халкы өчен бушка эшләде. Төп бәйрәм чарасы Нефтче мәдәният сараенда узды. Онда район җитәкчелеге, Әлмәтнең мактаулы гражданнары, хезмәт ветераннары, калабыз һәм районыбыз үсешенә өлеш керткән фидакарлар җыелды. Тантанада Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Тантанага чаклы Фәрит Хайруллович калабызда узучы фиджитал уеннарының финал этабы ярышларын ачып җибәрде. Кунаклар уеннарның барышы белән танышты, аның катнашучылары белән аралашты. Я уверен, что за этим видом спорта, а вы его совмещаете и на диджитал этот самый, на экране и так далее, и физически еще повторяете эти спортивные, игры в спортзал, я думаю, это большое, важное событие. Альметьевск в этом №1 против Республики Татарстан, опережая многие, и абсолютно большинство городов и районов Татарстана. Уеннар 1 ноябрьдә башланган иде. Фиджитал Әлмәт проекты кысаларында 1 һәм 2 ноябрьдә сайлап алу этаплары узды. Бүген һәм иртәгә финал ярышлары үтә. Инженерлар лицейында Әлмәт укучылары һәм студентлары физик һәм цифрлы өлештән торган 6 дисциплинада катнаша. Бүген исә Әлмәт Digital Art фестиваленең финал этабы узды. Онда инде 12 яшьтән 17 яшькәчә әлмәтлеләр катнашты. Ул балалар һәм яшьләрнең цифрлы сәнгатен һәм инженерлык иҗатын популярлаштыру, иҗади потенциалны гамәлгә ашыру өчен өстәмә һөнәри компетенцияләр алу өчен уздырылды. Уеннар хакында тулырак алдагы чыгарылышларыбызда сөйләячәкбез. Калабызга ярату хисләрен Әлмәт музыка көллияте студентлары, музыка мәктәпләре, укытучылары да җиткерергә ашыга. Кичә-кич картиналар галереясендә 2010 елда старт алган арт кунакханә проекты кысаларында 110 кичә узды. Калабызга булган рәхмәт көе ничек яңгырый? Бу хакта Рәдифә Нугманова материалында. Әлмәт музыка көллияте һәм Әлмәт картиналар галереясының уртак проекты булган арт кунакханә үзенең даимилеге белән аерылып тора һәм һәрбер кичә биредә кабатланмас. Бүгенгесе исә калабызның 70 еллык юбилеена багышланган иде. Арт кунакханә проекты 2010 елда барлыкка килә, шулай итеп, Әлмәт музыка көллияте картиналар галереясы белән берлектә музыка һәм рәсем сәнгатен берләштерергә карар кыла. Шуннан башлап биредә уку елы дәвамында шәһәрнең музыка мәктәпләре укучылары һәм музыка көллияте студентлары чыгыш ясый.
Цель вообще нашего вот этого проекта, который уже существует 13 лет в нашем городе, и ни на один год он не заканчивался, прежде всего создать такое творческое пространство для людей, которые хотят что-то узнать новое в искусстве, и для музыкантов, молодых, маленьких музыкантов, начинающих, профессиональных, которые бы хотели показать свое умение, мастерство. И получилось так, что в нашей арт-гостиной действительно всегда хорошая музыка, современная музыка. У нас очень много тематических мероприятий здесь. Тамашачылар каршында чыгыш ясаучы якын арада катнашкан һөнәри бәйгедә җиңү яулый дигән ышану яши бирде. Шуңа тырма проектта мәктәп укучылары да, музыка көллияте студентлары да теләп катнаша. Аларның һәрберен алкышлар белән каршы алып, озатып торалар. Чыгыш ясаучылар арасында Булат Гәрәев та Азнакайда туып үскән егет кечкенәдән җырларга ярата. Академик вокал серләренә өйрәнүен дәвам итү өчен Әлмәт көллиятенә укырга кергән. Монда очрашуларны ул осталык җырлау мәйданчыгы итеп кабул итә һәм бик теләп катнаша. Монда күбесенчә классик җырлар, хәзерге вакытта классик җырларны бик яратмыйлар. Ул сәхнәдә күреп тә булмый. Шуңа күрә ошый миңа бу җыр. И үзенең атмосферасы белән. Әллә бәйрәм рухы хөкем сөргәнгәме, тамашачылар да бу юлы башка очрашуларга карый күбрәк җыелган иде. Алар арасында колабыз тарихын белү осталыгын ачыклап викторина оештырдылар. Шулай ук арт кунакханә проектына теләктәшлек белдергән остазларны һәм журналистларны да бүләкләделәр. Радифа Нукманова, Диана Юзина, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга Азнакайда татар ризыклары бәйрәме узды. Шәһәр кулинариясе алдындагы мәйданга халык ашларына битараф булмаган азнакайлар җыелды. Алар күңелле чыгышлар карап, тәмле пироглардан авыз иттеләр. Татар халкы элек-электән ашка-суга оста халык. Ул үзенең милли ризыклары белән танылган. Азнакай кулинарлары бүгенге көндә телеңне йотарлык тәмле ризыклар пешерәләр. Алга таба ассортиментны тагын да байытырга уйлыйлар. Шул уңайдан милләттәшләрне Азнакай пирогы бәйрәменә дәшәләр. Бүгенге бәйрәм Азнакай пирогы дип атала. Безнең кулинария цехында 40-тан артык ризык пешерелә. Без уйладык та пирог пешерергә булдык. Чөнки бөтен татар мәҗлесләре пирогсыз үтми. Нинди генә мәҗлес булса да, беренче стәлнең түрендә пирог. Мәктәп туклану комбинаты җитәкчесе Иршат Хәсәнов белдергәнчә, пироглар бары хәләл продукция белән әзерләнә. Эшлеге абрикос, лимон, кара җимеш, кырттан, эремчектән, кәбестә, алма, төрләре бик күп. Бүгенге бәйрәмдә рәсемнәр күргәзмәсе дә тәкъдим ителә. Әлеге рәсемнәрне балалар иҗат иткән. Минем әнием пешекче дигән исем астында конкурста катнашканнар алар. Миңа бигрәк тә менә бу рәсем ошады. Аны 5нче сыйныф укучысы иҗат иткән. Мәйданда җыйналган аш-су сөючеләрне район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов сәламләде. Әле безнең кулинарияда бик күп зур ассортимент иде. И менә хәзер тагын да арттырабыз. Уже пироглар, әле безнең пироглар бик пешермидер, по-моему, пироглар пешерә башлыйбыз уже. Шуңа урында тормыйбыз. Алла бирсә, менә шушындый үзгәрешләр, яңалыклар кирип барса, безнең кулинариябыз да сакланып калачак. Катнашучылар һәммәсе дә кулинария пешекчеләре тәкъдим иткән пироглардан авыз иттеләр. Бәйрәм мәдәният йорты артистларының күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайдан тагын бер кызыклы материал. Күршеләребездә Робо битва исеме астында республика күләм ярышлар узды. Анда Яршаллы, Мөслим, Бүгелмә һәм Азнакай районы командалары көч сынашты. Робот техникасы белән идарә итү бүгенге көннең таләбен аклый. Бүгенге ярышларда барысы 4 команда һәм 24 робот катнаша. Көзге каникулларны күңелле һәм файдалы итеп, ярышларда робот техникасы белән шөгыльләнүче 35 кеше катнашты. Барысы да малайлар. Мин бу елны гына робототехника кружогына йөри башладым. Миңа бу кружок нык ошый. Монда мин килдем роботым белән, аның исеме Носорог.
на перетягивание каната. Перетягивать канат итебіз мұнда лектріп қуябыз да, хам роботлар бірсі, каждый робот екі якка бара, хам алар перетягивают. Я занимаюсь робототехникой более 4 лет, участвовал на республиканских соревнованиях, занял один раз первое место, второй раз второе место. И также участвую на городских соревнованиях. И вот сейчас приехал сюда, чтобы попытаться завоевать первое место. Катнашучыларны район советы аппараты җитәкчесе Ойдар Халиуллин сәламләп, егетләргә уңышлар теләде. Киләчәктә мондай ярышлар тагын да зур киңлектә узар дип белдерде. 4 района приехали, включая Знаковский район, на эти соревнования. Я надеюсь, что соревнования в дальнейшем станут у нас традиционными, и все с каждым годом большее количество районов будут принимать участие в наших соревнованиях. Ознака җирлегендә робот техникасы буенча мондай чара әле беренче тапкыр уза, һәм ул Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булды. За прошлом году благотворительная помощь Татнефти была нам оказана, чему мы безмерно благодарны. Более 2 миллионов рублей, 2 миллиона 220 тысяч, если точнее. Мы приобрели 10 совершенно новых современных наборов Next, которые не у всех есть в республике. Вот даже сейчас мы с руководителями поговорили, объединения, которые приехали на соревнования, что да, это очень такое дорогое удовольствие, и поэтому безмерно рады, благодарны Татнефти за такую оказанную огромную помощь. Ярышлар зур киеренкелек белән узды. Катнашучылар һәммәсе дә үз осталыкларын, командада эшли белүләрен күрсәттеләр. Җиңүчеләр 5 категориядә билгеләнде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмесез булыгыз.